Хотят ли русские войны? Җиңү көненә багышланган тантаналы чаралар гадәттәгечә Иске бистәсендә башланды. 8 май көнне биредә Бөек җиңүнең 79 еллыгы уңаеннан митинг узды. Дәһшәтле еллар авырлыкларын үз җилкәләрендә күтәргән сугыш ветераннары, тыл хезмәтчәннәре, сугыш чоры балаларының урыны түрдә бүген. Аларга өстәп махсус хәрби операциядә һәлак булган егетләрнең әниләренә дә хөрмәт зур. 9 май бәйрәме белән район җитәкчелеге тәбрикләде. 9 май илебез халкы өчен тантана көне. Моннан 79 ел элек бу көнне кешелек тарихында иң авыр, иң куркыныч сугыш тамамланды. Без бүгенге буын вәкилләре ил азатлыгы өчен көрәшкән өчен сугыштан соңгы авыр елларда илне торгызуга өлеш керткән һәркем алдында шиксез бурычлы. Алар ирешкәннәрне саклау һәм килер буыннарга тапшыру безнең өчен һәрчак намус эше булды. Сейчас на полях сражений специальной операции ваши внуки продолжают ваше дело и принесет наш победу. Еще раз всех с наступающим праздником. Дәһшәтле сугыш елларын чагылдырып сәхнәләштерелгән тамаша тәкъдим ителде. Хәрбиләр өчен маскировка шелтәре үрүче волонтерлар хорын халык бик яратып кабул итте. Каенкай балалар бакчасы 1нче мәктәп коллективы да күркәм чыгышлар әзерләгәннәр. Ил азатлыгы өчен геройларча һәлак булганнар 1 минут тынлык белән искә алынды. Тантаналы чара Бөек Ватан сугышы батырларына, тыл хезмәтчәннәренә дан җырлаучы һәйкәлгә чәчәкләр кую белән тәмамланды. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.